Тасыр түзілуінің 100 еллығы флагы зәйге 17 августта келді. 100 еллық юбилей қысаларында ол Россия Федерациясының 68 субъектында һәм республиканың бірнеше районында болды. Флаг Қойбыш районынан зәйге тапшырылды. Это символ. Бұл республикабызның 100 еллық символы. Татарстанның һәр торак пункты республика тарихына үзелешен кертә. Район шәһәребездә республика үсешендә айрым лаеклы урын алып торады Илнар Хафизов. 2019 елда 2020 елны Татарстанның 100 еллыгы шигары астында узуы турында игълан ителгән иде. Муниципаль этап июль айында старт алды. Ул 43 муниципаль берәмлек һәм 2 шәһәр округ буенча узачак. Эстафетага финиш 30 августта республика көнендә ясалачак. Бу дәврдә флагка район гербы төшерелгән билгеләр беркетелә. Чувства самые. Без Тасыр төзелүнең 100 еллыгы уңаеннан оештырылган проектта катнашучылар булып торабыз. Әлеге флаг аннан республикабызның милли музеенда сакланып, киләчәк буыны өчен оныкларыбыз өчен булачак. Мин моның белән шиксез горурланам, ди Марат Нургалиев. Шара ахырында кунакларга Тасырның 100 еллыгы символы бу фонында фотога төшү мөмкинлеге булдырылды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.